Дуслар, әле бауырларыгыз бетмәгән булса, аларны бетерик дип әйтсәгез инде, без сезгә бүген менә тагын бер бауырдан җиңел генә әзерләнә торган ризык әзерләргә өйрәтәбез. Ул бауыр кыймагы. Бауыр кыймагын инде аны икенче ашларга да бирергә мөмкин, төшке ашка да бирергә мөмкин. Ул бик тәмле генә кабымлыкта булырга мөмкин, стәлгә матур итеп бизәп чыгарган вакытта. Аның өчен инде белгәнегезчә менә хәзер без ит тарткычтан чыгарган бауыр алдык. Каядыр бер 250-300 грамм тирәсендә. Аңа без сытабыз бер йомырка, салабыз тәминчә туз һәм бер кашык кына он салачакбыз. Менә йомыркабызны салабыз. Бер кашык un салабыз. Һәм тәминчә инде туз салабыз. Булгатабыз. Әгәр дә инде масса сыйграк кебек тоелса, менә миңа шушлай кебек тоелды сыйграк, мин аңа әзрәк кенә un кушачакмын әле. Аңа un салып, аның куелыгын кире мөмкин. Масса инде куе каймак куелыгында булырга тиеш. Һәм без аны кыймак пешергән кебек майлы табага салып, пешереп алачакбыз, кыздырып. Бауыр кыймакларыбыз менә шулай матур булып пеште. Аларны табынга биргән вакытта һәр төрле соуслар белән дә бирергә мөмкин, салатлар белән бирергә дә мөмкин. Шулай ашларыгыз тәмле булсын.